Район газеталарын укырга яратучылар өчен куанычлы хәбәр. Зәиф уклары газетасына 2022 елның 2нче ярты еллыгына язылу башланды. Район күләмендә булган вакыйгалардан, республика хәлләре белән дә хәбәрдар буласыгыз килсә, 1 апрельдән 30 июньгә кадәр газетага язылырга ашыгыгыз. Безнең инде икътисади киеренкелек чоры булуга карамастан, бүтән әйберләргә дә бәяләр арту күзәтелсә дә, газетабызның язылу бәясе шул килеш саклана. Газетаның соңгы саннары укучыларыбыз кулына сыйфаты бераз үзгәреп, яхшырып килде. Зәиф уклары газетасы Казан шәһәре типографиясендә басыла башлады. Безнең газета укучыларыбыз игътибар итми калмагандыр. Газетабызның соңгы вакытта сыйфаты яхшырды. Без инде Глагол типографиясыннан Казанның Идел пресс типографиясына күчтек. Биредә басылу безгә газетабызның кәгазь сыйфаты яхшыруына да һәм шулай ук инде төсләрнең матур булуына да китерде. Зәиф уклары газетасына почта аша яки Ялчыгыл урамы 9 йорт адресы буенча урнашкан редакциядә язылырга мөмкин.